Ир-атлар үзләренең 60 яшьләренә килеп җиткәндә әллә нинди бер биеклек алган сыман булалар. Бу хаклы килештер, чөнки әлеге яшьтә инде гаилә корылган, балалар үскән, хезмәт юлында җитәрлек җиңүләр яуланган була. Бүген шундый милләттәшләребезнең берсе Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылында гомер кичерүче Бакиев Иршат Кәлимулла улының да нәкъ 60 яшьлек юбилее җитте. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан котлап аңа иң беренчеләрдән булып җылы теләкләрен яраткан тормыш иптәше Мәрьям Алимҗановна, балалары Гөлшат һәм Айрат, Иске Кулаткадан апалары Наилә Кәлимулловна, тормыш иптәше Фәрит Мөдәрисович бала оныклары белән, Возрождениедан апасы Румия Кәлимулловна, тормыш иптәше Рәфат Җәннәтханович балалары белән, Бөгелмәдән абысы Наил Җиганшевич, тормыш иптәше Гөлнур Камиловна балалары белән һәм барча туганнары да котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген безнең гаиләдә гаять шатлыклы һәм тантаналы көн. Яраткан тормыш иптәшем, Газизәткәебез дөньяга килгән көн. Тормышта безнең Газизыбыз чын ир-ат була белде. Ул чын мәгънәсендә гаиләсенә хуҗа, башлык, шуңадыр да инде хатыны бәхетле, балалары шундый тәртипле, акыллы һәм олы дәрәҗәләргә ирешкән шәхесләр. Иршат бер кайчан тынгы белми торган кеше. Ул гел нидер эшләргә, тормыш барларга омтылды яшьтән үк. Кайда гына хезмәт куймасын, төпле акылы, олы тәҗрибәсе аңа ярдәм итте. Күп еллар авылыбызда колхоз рәисе, аннары авыл башлыгы булып эшләде. Заманалар авыр булган чакта вахтага китеп тә хезмәт куйды. Бүгенге көндә кабат авыл белән идарә итүне үз кулына алды. Авылдашлар да аны хөрмәт итәләр, гел җылы сүзләр белән генә каршы алалар. Ул төп йортта калып, әти-әнисен, абыйны да тәрбияләде. Алар өчен беренче таяныч булды. Шуңа бер туган апалары мең рәхмәт укып, энебез, киленебезгә дә түбән генә башыбызны иябез. Бер кайчан да аның тарафыннан рәнҗетерлек сүз ишетеп булмый. Киресенчә, ул һәр сүзен үлчәп, уйлап кына сөйли. Яратканым, рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга. Минем сиңа булган хисләрем һич кенә дә сүнмәде гомер барышында. Киресенчә, мин сине яңа ярату белән сөя башладым. Әлеге яратуда хөрмәт хисе нык тантана итә. Яратам дигән сүземне җиткерәм туган көндә. Бүген бик матур тантана бездә бит дуслар әйдә. Тик бу гомернең уртасы, азагы ерак әлдә. Насыйп итсен бик бәхетләр татырга гомереңдә. Балаларыбыз урнашкан, бар затыбыз бар инде. Димәк, безнең гомерләрнең иң матур чагы килде. Яраткан әткәебез, кабат матур язлар белән синең туган көнең җитте. Башлап сиңа чын әти була алганың өчен, безнең балачакны матур әкияттә итеп, олы тормышка аяк бастырырга ярдәм иткәнең өчен олы рәхмәт җиткерәсебез килә. Без күпме генә зур булып, аерым яшәсәк тә, һаман синең киңәшләреңне көтәбез. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа. Әткәебез, әни белән икегез дә бер-берегезне меңләгән кешеләр арасыннан табып, үз вакытында гашыйк булгансыз. Кайткан сайын безнең күңелләр сезне күреп шатлана, чөнки сез элеккегедәй бер-берегезне яратып, күзгә-күз карашып, безне шатландырып, бик матур гомер итәсез. Бу алга таба да шулай булсын иде. Белегез, без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сезгә язмыш бүләк иткән икән, бергә гомер итәргә, сикәлтәле тормыш сукмакларын җитәкләшеп бергә үтәргә. Җил давылдан саклап кына үстердегез безне сез. Шуңа да сез безнең өчен алтынга тиң кешесез. Бәйрәмегез белән котлап, әткәй-әнкәй сезгә дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Кадерле Иршат Кәлимуллович, якыннарыгызның бар теләкләренә кушылып, ихластан туган көнегез белән котлыйбыз. Бәхетле булып, алга таба да гомер итегез. Әлеге җырны сезнең өчен яңгыратабыз. Тормышымның тиңсез бизәгесин, ышанычлы, ныклы терәгем, син булганыга күрә янәшәмдә, тыныч тибә минем йөрәгем. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине бер.
Barmı tağım birev senin gibi Minin üçün yanıp kıyışı Şatlık kaygıların ortak iti İhlas küngel bilen süyüşü Sina rahmet etmey kümge eytin Kadirlerim minim bilgenge Sin bäxtli de olgan gibi Ite olmaz minim bilgimde Saklay bilgengemi Şulluk hisler minde saklanıgan Yarı eli sine miğa kadar Şirde bir kim izlep tapmagan Sina rahmet etmey kimge eytin Kadirlerim minim bilgenge Sin bäxtli de olgan gibi Ite olmaz minim bilgemden Sina rahmet etmey kimge eytin Kadirlerim minim bilgenge Sin bäxtli de olgan gibi Ite olmaz minim bilgemden Sin bäxtli de olgan gibi Ite olmaz minim bilgemden Ite olmaz minim bilgemden Юбилейгыз көнне Иршат Калимуллович якыннарыгыз, кайнанагыз Мөнирә Юсуповна, бажагыз Рушан Мөхәммәтҗанович, балдызыгыз Рәшидә Алимҗановна, уллары Ринат белән шулай ук котлау сәламе юллаганнар. Ираттан бар гаиләнең нинди килеш яшәп тора. Ялгышалар хатын-кыз гаилә учагын саклаучы дип. Хатын-кыз ул гаилә учагын нык, таянычлы һәм ышанычлы җилкәләр артында гына саклый ала. Чөнки бер үзе аның көче җитми. Безнең газизыбыз да гомере буе шушы җилкә булды. Яраткан кызым үз вакытында дөрес сайлау ясаганына торып куанам. Иршат киявем бик акыллы, тырыш, тәртипле, уңган, булдыклы. Аеруча кайнанасына карата бик мәрхәмәтле дә әле өстәвенә. Инде әни кешенең баласы бәхетле булса, шуннан да кадерлерәк зат юктыр. Шуңа да бу бәйрәмен мин дә киявемнең бик шатланып каршылыйм. 60 яшь ул кеше өчен бер карасаң әллә ни күп гомер кебек тә түгел. Әмма икенче яктан шул саллы еллар эчендә күп нәрсәләр яулый, куелган максатына ирешә кеше. Бажам белән балдызым өчен үрнәк гаилә. Алар үз әти-әниләрен дә тиешлечә тәрбияләп, бергә бик матур гомер иттеләр. Икесе дә бик тырышалар. Берсе йортта, икенчесе өйдә хуҗа булып, пөхтәлек булдырып гомер кичерәләр. Бажам, яраткан җизни, менә синең кабатланмас матур туган көнең. Рөхсәт ит сиңа иң җылы теләкләребезне җиткерергә. Беренчедән, саулыгың какшамасын, иманың нык булсын. Барасы юлларың ак, эшлисе малларың бәрәкәтле булсын. Бажамның туган көне, гаиләбездә зур бәйрәм. Аңа теләкләр телибез матур булган зур бәйләм. Бажабыз егет шикелле, дәртле, акыллы ир-ат. Котлыйбыз ихлас күңелдән без сине кабат-кабат. Теләгәндә сайлап куйдык иң изгесен теләкнең. Беләбез без, иң мөһиме каты саулык кирәкнең. Хатының белән тигез-тик матур гомер итегез. Алтын туйга икәүләшеп күгәршендә җитегез. Тормышыгыз сыкланырлык, горурланып яшибез. Әле ярый якыннар бар тормышыбызда дибез. Иманлы булсын киләчәк, гирләсен өй ишегез. Һәр чак яхшылыкка гына илтсен һәрбер ишегез. Кадерле Иршат Калимуллович, без исә якыннарыгыз теләкләренә рәхәтләнеп кушылабыз. Матур юбилейгыз мөбарәк булсын. Алдагы гомерегез хәзер яңгыраячак җыр сыман күркәм булсын.
Худайга, рәхмәт дөньяга, сөйгән ярыма